Hayırlı gün, isəmisiz qadirli kollegalar. Bugün Татар Информ матбугат үзәгендә без Кино Мәүлид кинематография проектына һәм Плацебо фильмына багышланган матбугат конференциясе уздырабыз. Безнең кунаклар әлеге проектта катнашучылар Иман Нуры мәчете имам хатибы Нияз хәзрәт Закиров, режиссер-сценарист Ләйлә Салахетдинова, bu проект режиссеры Марсель Махмутов һәм Плацебо фильм актеры Идел Кыямов. Хәерле көн, исәмесез, хөрмәтле кунаклар. Бу Кино Мәүлид проекты ул инде берничә ел дәвам итә һәм менә беренче сорауны шуннан башлыйсы килә. Нияз хәзрәт, сорау сезгә булыр. Әлеге проект турында сөйләп үтегез әле. Менә бу кнопкага басабыз, ярыймы? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Беренчедән, хөрмәтле җәмәгать, рәхмәт яусын чакырганыз өчен. Безнең өчен ул бик мөһим. Бу проект нәрсәдән туган дип әйтергә мөмкин. Мен Мәүлид айы элек-электән ул татар халкында, татар мөселман халкында бик зурлап уздырыла торган иде. Һәм безнең яшьләр буларак мәчеттә көннәрнең берендә Ләйлә белән утырып, мәчеттә хезмәттә торган егетләр, кызлар белән, абый-апайлар белән утырып, без дә киңәшләшеп, уйлый фикерли башладык. Нәрсә бүгенге көндә ничегрәк Мәүлидне зурлап, Мәүлидне күтәреп һәм заманча яшьләргә ничек без аның актуаль темаларын җиткезә алабыз. Димәк, нинди темалар? Мөхәммәд пәйгамбәр нәрсә белән килде? Аның килүенең төп максаты, килгәч нәрсәгә ул безне өйрәтте? Без аны һәр вакытта вәгазьләрдә, мәчетләрдә, төрле мәҗлесләрдә сөйлибез, әмма һәр вакытта муллаларны күбрәк дини яшьләр, яисә улылар, намазда булган, диндә булган кешеләр тыңлый. Ничегрәк шушы аудиторияны киңәйтергә дигән фикер тугач, Закна уйлап утырдык та, аннарсын инде Алла рәхмәте Марсель дустымны чакырып, менә шулай бергәләшеп, уйлап, фикерләп, Балмай белән берлектә шундый зур, минемчә, кирәкле проект туды. Кино Мәүлид дип атадык, аны инде хаталанмасам Ләйлә уйлап тапты инде ул исемен. Кино рәвешендә заманча, үзегез беләсез бит, яшьләр роликлар ярата, яшьләр кино карарга ярата. Менә бу интернет шилтәрендә һәм телевидение шилтәрендә дип әйтик инде. Яшьләргә бер рухи альтернатива да булсын иде, нәрсә карарга була микән, кая инде кешене анда үтермиләр, кая кирәкмәгән сценалар юк дигән кебек инде, балаларга да күрсәтергә ярый микән дип, менә шундый рак темада рухи темаларны күтәреп, гаилә арасы, әти-әниләр арасы, әти балалар арасын менә шушы темаларны күтәреп, без шундый фикер туды, Кино Мәүлидне төшерергә уйладык. Шулай. Җавап бирә алсам. Рәхмәт, бик зур сораулар бераз соңрак, ярыймы? Башта сөйләттек, менә бу проектның идеясы турында сөйләттек. Хәзер инде сораум Ләйлә, сезгә, Лейла, вам. Вот нынешний ваш проект в рамках Кино Мәүлида — это фильм «Плацебо». Расскажите, пожалуйста, об основной идее этого фильма. Добрый вечер. То, что касается идеи фильма, наверное, она зародилась относительно давно. Давно мы над ней работаем, давно над ней корпеем, разрабатываем. На самом деле был очень большой, долгий подготовительный период, поскольку в этом году мы решили, что мы будем работать над полнометражным фильмом. Если в течение предыдущих 2 лет мы работали над короткометражными фильмами, то в этом году у нас такой творческий вызов для нас самих, то что мы работаем над сюжетом, который по хронометражу будет достигать где-то порядка 50 минут. То есть мы бы хотели раскрыть эту историю максимально полно. И если обращаться к истории предыдущих киномавлидов, это были в основном мужские истории. В этом же году в центре сюжета будет находиться
женская линия, история девушки. Вообще, относительно темы, которую мы хотим затронуть, наверное, это близко каждому из нас, потому что у каждого из нас была какая-то мечта, и до сих пор есть цель, мечта, устремление, а как бы мечты, какими бы светлыми они ни были, иногда становятся для нас очень серьезным испытанием на прочность. В частности, как бы героини, которая находится на подступах к очень большой цели, которая она давно все время с тяжелым трудом и как бы всем сердцем и душой шла, она на самом деле сталкивается внутри вот этого пути с тем, что ее окружение говорит, что цель на самом деле оправдывает средства. И здесь она встает перед таким непростым выбором. Наверное, основное, что хотелось бы здесь подчеркнуть, что у каждого человека возникает такой период, когда ему предстоит выбрать, будет ли он кем-то другим, кем-то, кем его хочет видеть общество, или будет ли он самим собой и сделает ли он тот выбор, который созвучен с ним и, возможно, не вызывает приятия у какого-то привилегированной части общества. Насколько мы готовы быть самими собой, насколько мы готовы быть честными на пути к своей мечте, и насколько мы готовы быть верными своей цели и тем близким людям, которых мы выбрали. Хотелось бы сейчас показать небольшой такой тизер, который мы составили по истечении нескольких съемочных дней, поэтому просим вас обратить внимание на экран. Спасибо. Спасибо, Лейла. Марсель, сұрау сізге болыр. Міне бұл біз енді актерлардың қайбірлерін көреміз. Актерларны жәліп ету нешік башқарылды, не үшін нәқ міне шушы актерлар сайланды? Шул хақта білесіз келе. Хайырлы кеш. Исәнмесез. Бұл фильмда, айтып кеткенше рухи фильмда түрлі артистлар жиылған. Театр артистлары ғана түгел, ғомумен шушы фильмна һәм башка менә шушы проектларга тотынганда без һәрвакыт бер проблема белән ничек дип әйтим, проблемага юлыгабыз. Белгәнебезчә, кинода уйный торган артистлар, алар театр артистларыннан бераз гына аерыла, чөнки монда төрле органика һәм экран алдында, камера алдында ихлас булырга кирәк. Бу фильмда безнең төп рольләрне белгәнегезчә Гүзәл Минакова, Азат, иҗат итүче Идел Кыямов, Булак төбендә урнашкан Яшьләр театры Илья Ислаев дигән җегет башкара. Шулай ук кечкенә генә кыз ролен Нагорный бистәсендә яшәүче Сәлимә дигән туташ башкара. Галискар Камал театры артисткасы Афият Шакирова һәм башкалар. Күргәнегезчә, төрле җирләрдән җыелган артистлар, нәрсәсе белән эшләү җиңел, шушы артистлар белән алар барысы да безнең дуслар. Һәм алар белән шушы мәгълүмәгә кергәндә, аларны шушы эш белән таныштырганда җиңелрәк, күпкә җиңелрәк. Артистлар белән эшләгәндә нидер авырлыклар, нидер җитенлекләр бар дип әйтмәс идем. Мәсәлән, Идел Кыямов ул күптән түгел генә Казан театр училищесын тәмамлап, инде профессионал дип әйтергә кирәк. Үзедән берничә фильмнарны җитекләгән. Шуңа күрә әле безнең эш бик күп, эш алда, миңа калса барысы да әйбәт булачактыр дип уйлыйм. Рәхмәт. Һәм инде менә Идел, әлеге фильмда уйнаган артистларның берсе Идел бүген бездә кунакта. Идел, яшь артист буларак әйтегез әле, мондый проектларда катнашу, аңлавымча, бу коммерция проекты түгел, сезгә аның өчен акча түләмиләр.
яшь артистка нәрсә бирә? Һәм сезгә шәхсән үзегезгә нәрсә бирде бу? Башта мин әйтеп китәсем килә менә Нияз хәзрәтнең сүзләрен төгәлләп. Ленин бабай бит заманында әйткән, барча сәнгатьләр арасында кино иң үтемлесе, иң мөһиме дигән. Һәм менә нишләп безгә дәгъват өчен кино аша алып бармаска. Аллага шөкер, мәчетләребездә хәзрәтләр вәгазьләр алып баралар, халык белән эшлиләр. Һәм ни өчен шул ук вакытта кино сәнгате белән дә яшьләргә һәм тамашачыларга үтеп кермәскә. Әгәр дә мәчеттә сине аерым бер халык карасы ишетсә, тыңласа вәгазьләрне, кинода ул әлбәттә аудиториясе дә киңрәк. Ялгышмасам, бу фильмнар безнең Алла бирсә премьерадан соң YouTube-ка чыгачак, интернет киңлекләренә, һәм моны әлбәттә күп кеше карый алачак. Сезнең сорауга килгәндә, бу проектларда катнашу актер буларак минем өчен ничектер менә күнеккән бер калептән чыгу. Ул яңа менә геройның хис кичерешләрен үзем аша үткәрү һәм аның тормыш тәҗрибәсен, аның күзаллавын үзең аша үткәрү һәм бу ничектер актер кеше буларак та һәм гомумән кеше буларак сине барбер байыта, ниндидер яңа краскалар өсти синең тормышыңа. Һәм мин бик теләп катнашам, чөнки Марсель дә әйтеп үтте, бу проектта безнең дусларыбыз эшли, уйный. Һәм Марсельнең шалтыратып бу кинога чакыруын мин бик теләп кабул иттем, чөнки үзеңнең остазың, үзеңнең укытучың белән бер площадкада эшләү, бер мәйданда эшләү, ул үзенә күрә бер рәхәт. Менә монда бэкстейдж фотоларын без күрәбез, анда тагы фотолар бар иде. Марсель куртка кидергәне, чәчтән нәрсәндер алганы, менә мастерыңның шулай яратып. Менә шушы барлык артистлардан иң читене Идел Кыямов белән эшләү. Бу чыннан да шулай, ләкин мин Марсельга тулысынча ышанам. Ул ничек әйтә, ул әйткәнчә эшлим, чөнки ул минем белән 4 ел эшләде. Театр училищесында ул минем уңай якларны да белә, кимчелекләрне дә белә, һәм оста буларак ул аны шомартып җибәрә, бик оста иттереп. Шуңа күрә Аллага шөкер эшлибез, бик матур фильм булыр дип уйлыйм. Һәм инде бу фильмны без кайда, нинди шартларда күрә алачакбыз? Лейла? Показ фильма запланирован на 12 декабря, 19:00. Ривьера, концерт-холл Эрмитаж. Мы хотим провести показ именно там, поскольку «Киномавлид» — это кинематографический театральный проект, и обычно у нас происходит не только показ фильма, но и театральные вставки, то есть действия, которые происходят на экране, перемещаются на сцену, и герои, которые вы видите в фильме, появляются на сцене и, соответственно, продолжают вести сюжетную линию, а затем действие снова перемещается на экран. Также показ фильма сопровождается живым исполнением саундтреков, которые звучат в фильме. То есть это предельно интерактивный, погружающий проект, где такая коллаборация, синтез разных творческих направлений. Поэтому, собственно, мы будем рады видеть вас на показе 12 декабря в 19:00 в Эрмитаж-холле. Спасибо. Спасибо. И еще один вопрос. Источники финансирования этого проекта, потому что он некоммерческий, это подчеркивается, вы сами с этого ничего не имеете, но все-таки... Татарча җавап бирсәм ярый? Әлбәттә. Әйе, акча мәсьәләсе, ничек дип әйтим, әүвәл үк, иналдан ук бу проект Алла ризалыгы өчен эшләнәдер, һәм эшләнәчәк дип ниятләнәбез. Бу бернинди дә коммерческий проект түгел. Монда без бернинди дә финансовый цель не преследуем дип әйтик. Һәм беренче елларны авыррак иде. Бу елны Аллага шөкер дусларыбыз мәчеткә йөри торган һәм дә инде безгә якын булган дуслар, эшмәкәрләр бу проектка үзенең акчаларын сарыф иттеләр. Һәм без дә Алла бирсә уйлыйм, ниятләнәм, кызылык китермичә, бу бик кирәкле, файдалы кино проект булачагын без инде аларга ничектер раслый алдык. Һәм алар үзенең акчаларын, малларын шушы проектка сарыф итәргә булдылар. Аның өчен аларга Алланың рәхмәте яусын. Шулай. Рәхмәт. Инде сорауларга күчик. Хөрмәтле журналистлар, әйе, Татар-Информ. Айгөл. Татар-Информ, Айгөл Шәкел Исламова. Белүебезчә, Овертайм фильмында сез Нияз хәзрәт ролен уйнаган идегез.
Бұл фильмде сіз ойнайсызмы һәм аның дини юламасы бұл юлы нинди булачак? Ләйлә күп сөйләшмәскә кушты. Әйе. Мин теге мулла буларак артыгын сөйләп җибәрәм бит инде. Билгеле, особенно шәй бирсәгез бетте инде. Әйе. Мулланы шәй белән сразу алдап, сразу сөйләтеп була. Ләйлә башлагач ук хәзрәт Алла сакласын. Алла хакы өчен сөйләмә инде бер нәрсә дә. Лучше белмим дип әйтте. Менә шуның кебек, чыннан да дип әйтсәм, мин әле белмим. Анда мулла, ярыймы син әйтергә? Мулла эпизоды бар, әмма ләкин кем аны уйнayacak, минемчә әле алар үзләре дә белми. Мин дә белмим. Әле аңар килешмәдек. Кем уйнayacagын. Овертаймда миңа бик җиңел иде. Шуны әйтәсем килә. Овертаймда мин Нияз хәзрәтне уйнадым. Һәм кайда анда бернинди шит текстлар булмады, анда вәгазь иде. Атна сайын мин чыгам, җомга көн атна сайын шул ук минбарга басам, шул ук вәгазьләрне сөйлим. Һәм анда басып янә шул ук вәгазьне сөйләү ул күпкә җиңелрәк иде. Әмма ләкин анда да авырлыклар булды миңа. Мин артист түгел бит. Теге Марсель белән ул юнәлештә без классташлар, белмәгән кешеләргә әйтим инде, бергә үз вакытында ярым сан әйтергә җырга да җырдым, Марсель белән бергә биедек тә, име татар халкы биюләрен Аллага шөкер. Әмма ләкин мин артист түгел, мин аңар укымадым, мин имамлык юнәлеш белән киттем мәктәптән соң. Һәм шунлыктан миңа авыр иде. Беренчедән камера тора, икенчедән Марсель карап тора инде, өченчедән Ләйлә шауып җыри. Миңа кирәге баштан ничектер үршәткән отключиться кирәге, что монда съемка бармый, а что мин мәчеттә җомга укытам. Менә шу бераз ниткәч, аңлый алгач инде эштән үземә аңлата алгач, минемчә ничә вагына килеп чыктым, Марсель. Аллага шөкер дип әйтергә. Дубльләр күп иде, чөнки башта мин аны никак кырып китә алмадым ул мәсьәләгә. Рәхмәт, Айгөл тагын сорау. Аннары Сөембикә. Вопрос Лейле. В каких районах Татарстана шли съемки? Если не секрет, какие районы мы сможем увидеть? На самом деле, то, что касается географии съемок в этом году, она такая, ну, многоохватывающая, потому что в прошлом году у нас была индустриальная история. Мы, в принципе, как бы брали в основном улицы Казани. В предыдущий киномавлид, то есть самый первый, да, мы затрагивали районы. Прошлый киномавлид — это были в основном улицы Казани. В этом году география расширилась, мы много выезжаем, на самом деле у нас и как бы такие уголки Казани, которые мы пытаемся найти, это много природных зон, много природных областей. В частности, вот не так давно у нас проходили съемки в Лаишево, и туда мы снова отправляемся завтра. У нас очередной съемочный день будет происходить там. Мы стараемся находить те области, которые не были отмечены на карте другими кинематографистами, которые еще не появлялись в кадре, ну, такие какие-то заповедные зоны. То есть мы выезжаем все вместе. Это буквально, ну, то есть бывает, что мы следуем по определенному маршруту, но мы не боимся как бы искать, находить, рассматривать разные варианты. Не хочется как бы на самом деле транслировать все те области, которые есть, потому что некоторые из них даже не отмечены на карте, мы просто находили их по геолокации, потому что вот следовали согласно тому, как происходило это на раскадровках, как происходило это на каких-то фотоподборках, как это мы рисовали в своих мыслях. То есть это такой процесс творческого обсуждения. Есть намеченные области, есть области, которые появляются импровизационно, просто потому что, ну, как-то так интересно складываются обстоятельства, что когда ты следуешь тому, что тебе близко, и долго этим живешь, оно начинает находиться с какой-то неожиданной стороны. Мы снимаем и в Казани, мы снимаем по Татарстану. Мне кажется, будет интересно увидеть зрителям, поскольку у нас есть и то, что разворачивается в городе, то есть индустриальные, красивые места внутри Казани, и в то же время очень такие самобытные, необычные, еще никем не открытые места внутри Татарстана, природные. Спасибо. И Сөембикә журналы. Дополнить хотел. Бу мәсьәлә буенча мисал иттереп менә бу
неде картинкаларда күпер күрәбез бит инде, күперне. Күпердә басып торалар. Ул бер бабайың, абыйың ясаганы. Бизнес онлайнда, по-моему, чыкты. Миңа аны как раз дусларым җибәргән, хәзрәт кара нинди яхшы эш эшләде, изгелек эшләгән кеше дип. Удивительно дип, минем үземнең олы достым, кардәшем, укытучым дип әйтик, ул миңа җибәрде. Кара әле хәзрәт, нинди дөнья хәзер. Аллага шөкер, кешеләр уяна, аңлы ди. Мин карадым да, икенче көнгә Ләйлә килгәч, сценарийларны уйлап утырганда ул әйтә, хәзрәт, күпер кирәк ди. Күпер кирәк, менә шундый бер сцена бар, күпер кирәк. Мен әйтәм, Ләйлә, кара әле телефонны ачып күрсәтәм, кара нинди матур җир, анда урман да бар, анда күл дә бар, анда елга да бар, анда матур но беренче сорауы иде бу күперне күргәч. Хәзрәт, как вы думаете, он нам разрешит его сломать ди? Мен әйтәм, Ләйлә, белмәм, ватырга, наверное, рөхсәт итмәс. Но мы починим ди. Творческий кешеләр шулай бит инде. Алла рәхмәте, менә шушы күпер ничек туры килгән. Безнең, минемчә, Марсель дә, Ләйлә дә расларлар дип әйтим, уйлыйм, шушы проектны эшләгәндә төрле авыр моментлар килеп чыга, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә үзе ачып җибәргән кебек юлларны. Менә никадәр авырлык килсә дә, аның белән бергә ниндидер җиңеллек килә. Бер нәрсә уйлый башлыйбыз, ул каяндыр килеп чыга үзе. Менә шу күпер турында гына әйтеп китәсе килгән. Рәхмәт. Сөембикә журналы. Исеменнән аңлашылганча, бу сезнең фильм русча ахрысаймы? Ну, Аллаһ Тәгалә һәр халыкка үз телен биргән, нигә татарча түгел? Татарча эшләргә мөмкин түгелме аны? Вообще, вы знаете, кино, да, вообще кино, искусство, творчество, это, оно очень много построено на визуализации. То есть визуализирует наша душа. То, что мы видим, то, что мы воспринимаем, проходит через нас, через вот такую вот внутреннюю призму, да, через наши мысли, через сознание, через разум, через опыт, через наши какие-то чувства, через пережитые ситуации. То есть на самом деле искусство, да, оно такое то есть интернациональное, оно вне конфессий, наверное, вне языков, в том плане, что искусство, оно дает уникальный момент проживания, то есть ты проживаешь душой. Бывает так, что когда ты видишь, внутри тебя все отзывается на музыку, да, или там на свет, или на ситуацию, на эмоцию, на реплику, на что-то срабатывает твой внутренний рефлекс согласно тому, что ты прожил, что ты ощутил. И так выходит, что кино — это визуальный вид искусства. У нас как бы то есть кинематографический театральный проект, у нас два вида визуальных искусств объединены в одно. И внутри фильма визуализация, да, язык образный, который есть, это метафоры, это свет, это мимика, жесты, детали. То есть вот этот вот конструкт, который выстраивается, да, внутри повествования, да, языковой момент есть, но мы на самом деле, когда отправляем на фестивали, вот в частности то, что мы отправляли Овертайм, да, мы переводили на английский язык для того, чтобы вот зрители в Индии, Египте, США, в России, ну как бы в разных регионах там могли посмотреть его и понять. Но мы как бы в первую очередь перевести можно на язык, но самое главное, чтобы была идея, чтобы был смысл, и чтобы это доносилось не только словами, а всем тем, что находится внутри кадра. Ведь каждый момент, который там присутствует, он не просто так, он не для заполнения фона, он для того, чтобы как раз-таки быть таким специальным диалектом по передаче эмоций, даже если смотрит человек, который на самом деле говорит на другом языке. То есть мы максимально выходим на то, что искусство, оно на самом деле говорит через такой визуальный язык и через наше внутреннее, через такое вот особое, что оно есть. Поэтому мы не делаем такой акцент на языке, потому что перевести его действительно можно. Но главное, чтобы было что переводить. Это самое такое основное для нас. Спасибо, Марат. Добрый день, Марат Ашкильдин, Татаринформ. Лейла, подскажите, вот вы затронули тему фестивалей, а будущий премьерный фильм планируете отправлять на какие-то фестивали крупные?
Спасибо за вопрос. По поводу фестивалей, да, мы на самом деле после того, как сняли овертайм и отправляли его в разные страны, на разные фестивали, мы действительно получили очень такой ну, как бы отклик. Это было так неожиданно, когда тебе приходят, ну, то есть, когда нам приходили письма из Индии, вот, например, США, город Нью-Йорк, то есть, который является столицей штата Нью-Джерси, то есть Египет, в России мы показали его в Санкт-Петербурге, в Москве, Владимире на международных фестивалях, и мы действительно поняли, что при том, что там рассматриваются многие вопросы через, ну, то есть вероисповедание героя был ислам, да, на самом деле ислам, как бы, это, он разделяет все гуманистические ценности, как, собственно, и другие религии, да, мировые конфессии. И мы действительно поняли, что есть вещи, которые общечеловеческие, да, то есть то, что касается темы прощения, обретения смысла, нахождения своего пути, исправления после ошибки. И на самом деле было приятно видеть, когда были какие-то вот подписи от организаторов внутри, да, потому что мы не выезжали, к сожалению, туда, нам приходили просто показы обратно, и было приятно, то есть от организаторов, даже если это было как бы, ну, вот несколько строк относительно того, что касается восприятия и просмотра фильма. Поэтому нам бы, конечно, хотелось отправлять, нам бы хотелось, чтобы люди, у которых есть внутренние вопросы, у которых есть какие-то внутренние сомнения или те духовные вещи, которые они откладывают, потому что очень много каких-то бытовых вопросов и вообще как бы суета-сует и много-много всего, чтобы они имели возможность увидеть это, и чтобы внутри них что-то было затронуто, чтобы они действительно уходили с каким-то вопросом, с каким-то таким состоянием, что можно для себя что-то найти, можно что-то изменить на самом деле. Никогда не поздно начать задавать себе какие-то вопросы для того, чтобы обрести самого себя и те ответы, которые ты искал. Поэтому, конечно, мы бы очень хотели и в дальнейшем тоже отправлять фильм «Плацебо» и планируем отправлять его на фестивали. То есть как у вас происходит выбор фестивалей? Вы же сами должны, наверное, определиться, куда и что отправлять, какой фильм? Ну, есть на самом деле определенные, у каждого кинофестиваля есть своя какая-то концепция, да, то есть каждый кинофестиваль — это, ну, как бы концентрат таких идей, принципов и каких-то устремлений, то есть отборщики смотрят на определенные вещи, которые им интересны, и поэтому обычно, когда мы знакомимся со списком фестивалей, мы обращаем внимание на, как бы, на те критерии, которые там затронуты. Ну, в основном, конечно, все кинофестивали направлены на то, чтобы затронуть какие-то общегуманистические, да, ценности, проблемы, направить человека как бы к тому, чтобы он обратился там внутрь своего какого-то духовного, да, там, мира. Но на самом деле, да, мы просматриваем критерии, заполняем форму, отправляем. Это тоже как бы такой процесс не из легких, но самое главное — всецело поглощающий и самый интересный творческий созидательный процесс — это вот сейчас процесс создания, который нас охватывает, захватывает. Об этом мы будем думать чуть позже. Пока что вот как бы творчество, мы живем этим фильмом, этой идеей, и мы ее воплощаем. Микрофонға. Башкалабызда уза торган мусульман кинофестивалында катнашырга уйлыйсызмы бу фильм белән? Чөнки темасы туры килә. Вот сіздің сұрауыңызға мен шушы сұраудан башлап жауап берер едім, мүмкін болса. Нендей фестивальдер деп сұрадыңыз. Мен қалса ғұмумән біздің регион үшін, республикабыз үшін ғұмумән бізде түшкен фильмдердің қайсыдыр фестивальда көрсетілуі мөһим. Фестивальләрне сайлап торырга кирәк түгелдер дип уйлыйм. Гомумән төшерәсең икән күрсәтергә кирәк, безне белергә тиешләр, күрергә тиешләр. Бусы бер. Әлбәттә, мусульман кинофестивалендә без бу фильмны күрсәтергә әзер. Ләкин без үзебез алдыбызда бу фильмны анда күрсәтергә дип төп максатны куймыйбыз. Әйтеп киткәнебезчә, менә Нияз хәзрәт әйтте, Ләйлә туташта сезгә җавап биргән иде. Безнең төп максат бу фильмның ул дәгъват. Рахмет. ТНВ телеканалы.
Алия Хайретдинова, Марсель сұрауым сізге. Міне Идел айтып кетті, оңа құяш елмайған, сіз аны өзіңіз шақырып алған, сіз әйеме ұстазы болар ағаны бұл фильмға. Міне актерларға келсек, сіздің бітінде бұл проектіңіз бір елік қына түгіл, дауымлы проект болсын деп тілеп қалайық енді. Сіздің фильмларыңызда түшәсі келген кішілер болса, міне өзлерінде шынды талант сезген кішілер болса, келе аламысыз, нендей де болса кастинглар өткересіз ме, һәм нендейдір бәлки критерийлар да бардыр? Біз бұл проект үшін ғымымен 3 кіші жауаплы. Лейла Салхадинова, Нияз Қардеш һәм мен. Ең бірінші біз үшібіз бір фикірге келерге тиіш. Чөнки мәсәлән, артистны сайлағанда да ол меңа ғана ошап қаларға тиіш түгел. Ол Нияз хәзрәткә генә ошап қаларға тиіш түгел. Ол шулай ук Лейла туташқа да ошарга тиіш. Біз мында үшібіз дә бір фикірге келебез. Кастингқа келгәндә меңа қалса кастингларға кімнер келе? Кім әз генә болса да кинода төшергә хыяллана икән, кім біраз гына үзен артист дип уйлый икән, алар барысы да килә. Біз инде белгәнебезчә, инде әйтеп киткәнебезчә, күбрәк үзебез белгән артистлар, үзебез белгән актерлар белән эшләргә тырышабыз. Ни өчен? Чөнки аларга беренчедән ышаныч бар. Икенчедән белгәнебезчә, менә Лейла туташ әйтеп китте, безнең киносменалар иртәнге 4-тән башлана һәм кайвакыт төнге 12-дә тәмамлана. Күп кенә театр артистлары һәм гомумән күп кенә кешеләр үзенең вакытларын шушы вакытларны сарыф итә алмыйлар. Монда бу да бик мөһим әйбер. Менә шул. Тагын сорауларыгыз? Коллегалар, әгәр дә сорауларыгыз булмаса, матбугат конференциясын төгәллик. Димәк, шушы фильмны күрсәтүне көтеп калабыз. Барыгызга да уңышлар, рәхмәт бик зур проектыгыз өчен. Барыгызга да хәерле эш көннәре телим.